Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар, физкультурачылар көнен Олимп стадионында һәрвакыттагыча һөнәрләренә тугры калып, спорт ярышларында катнашып билгеләп үттеләр. Әлфия Мубаракова бу хакта тулырак сөйләр. Августның 2 атнасында физкультурачылар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Ел әйләнәсе төрле бәйрәмнәр, спорт ярышлары үткәрүдә актив катнашкан физкультурачыларның да үз бәйрәмнәре бар. Календарда ул август уртасында. Сабаның Олимп стадионына билгеләнгән вакытта районыбызның төрле авылларыннан физкультурачылар килде. Безнең илдә 1939 елдан бирле үткәрелеп килүче физкультурачылар көне спортны яраткан һәркемнең үз бәйрәме булып санала. Олимп стадионындагы бәйрәм тантанасына олысы да, кешесе дә килгән иде. Иң элек бирегә җыелган спортчыларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кыттусов тәбрикләде. Ул үз чиратында Россия Федерациясе Дәүләт Думасының физик культура һәм спорт комитетының грамоталарын, район башлыгының рәхмәт хатын, Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы күкрәк билгеләрен тапшырды. Ел буе эшләрен намус белән башкарган бер төркем спортчыларга мактау кагазлары тапшырды. Барлык спортчыларны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Алга таба да хәрәкәттә булыйк, хәрәкәттә булсак, барыбыз да исән-сау булырбыз һәм барыбызга да уңышлар килер. Барыгыз да бәйрәм белән. Бәйрәм төрле спорт ярышлары белән башланып китте. Яшьләр футбол кырына күчте, отжимание ясадылар, йөрүчеләр старт сызыгына басты. Барда физкультурачыларны да физкультурачылар көне белән котлыйм, бәйрәм белән алга уңышлар. Физкультура укытучылары бәйрәмдә котлыйм. Барысына да исән-саулык, семьяларында тынычлык и зур җиңүләр. Физкультурачылар көне районда күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф белән үтте. Алга таба һәркем физкультура белән шөгыльләнеп, сәламәт яшәсен иде.